şakta, şükke gitsek yürek yana, ko'ngiller tuğan yakta. Yürek yemili apasya, biz birge bulgan şakta, şükke gitsek yürek yana, ko'ngiller tuğan yakta. Зәңгәр күктән йылдыз чүпләп, җәяр идем юлыгызга. Дөнья матур, ак бәхетләр бирсен Ходай барыгызга. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле райондашлар. Без сезгә йылдызлар җыеп бирә алмасак та, күңелем түрендә тапшыру аша, йөрәктән чыккан иң изге теләкләр һәм иң матур җырларны бүләк итәбез. Сезнең өчен, бары тик сезнең өчен. Әти диеп дәшү шундый рәхәт. Әти сүзе тора безне дәшеп, һәр чак шулай балкып яшә әти. Якты йөзләреңнән нурлар чәчеп. Экраннар каршына апаста яшәүче Сәмигуллин Нәҗип Әгълулла улын дәшеп калабыз. 25 июльдә аңа 80 яшь тула. Апаста яшәүче Нәҗип Әгълулла улына 25 июльдә 80 яшь тула. Әни белән 1970 елда гаилә корып, бер уйда, бер фикердә яши башлыйлар. Бер артлы 4 балага гомер биреп, безне үстереп, аякка бастырып, белемле, һөнәрле итәләр. Әтиебез гомер буе кабел оешмасында хезмәт итә. Лаеклы ялга чыккач, бердә тик торга вакыты юк. Ишек алды тутырып кышкырт үстерә, бозау карый, балыкка йөри, аныкларын үстерешә. Әниебез белән 56 ел матур, үрнәк, тату гомер кичерәләр. 8 аныкларын да үз үрнәкләрендә тәрбиялиләр. Кадерле әтиебез, сине шушы зур юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, озак еллар яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт әти, кирәк кебек кулларыңа, безнең өчен үткән юлларыңа, матур тормыш кузаллаган уйларыңа, чәчләреңә шал төшергән елларыңа. Рәхмәт әти, һәр чак җылы оя өчен, гаилә дигән нәни генә дөнья өчен, безне кеше итәр өчен түктең кешең. Рәхмәт әти сиңа, барысы өчен. Иң изге теләкләр белән балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың бу теләкләргә әниебез, кодагыйлар да кушыла. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
Рәхмәте өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Киң күңелең, мәрхәмәтле җаның барыбызга җитә җылысы. Киләчәктә көтеп торсын сине бәхет, шатлыкларның олысы. Апас районы Әлмәндәр авылында туып үскән бүгенге көндә Казан шәһәрендә гомер итүче кодагыебыз Рузилә Гаделҗан кызы 20 июльдә гомер бәйрәмен 50 яшьлек юбилеен каршы алды дип башланып китә алдагы җылы эчтәлектәге котлавыбыз. Ул уңышлар илгергән бик матур, ямьле җәй көнендә Гаделҗан һәм Хатирә Гашигуллиннар гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Ике абыйсы, апасы һәм энесе белән зур тату гаилә булып яшиләр. Кичкенәдән балалар яратып үсә. Шуңа күрә дә тормышын балалар белән бәйләргә була. Чиста шәһәренә укырга керә, шунда сөйгән ярын очрата. Аксубай егете Рамил белән иләнешеп Казанга күченеп киләләр. Бик бәхетле гаиләдә ике балалары туа. Ләкин тормыш бер яктан елмайса, икенче яктан ачысын да күрсәтә. Кызлары Регинага 15, уллары Рамазанга 10 яшь булганда хәләл җефете Рамил бу дөньядан китеп бара. Ике баланы үзе генә үстерә, укыта, аякка бастыра кодагый. Бүгенге көндә кызы Регина апас егете Ранис белән гаилә корып яши. Улы Рамазан уку йортында профессиональ белем ала. Кодагый, сиңа булган рәхмәтебез чиксез. Безнең өчен зур таяныч, иң якын кеше битсез. Нинди генә очракта да Аллага шөкер дисең, шул кадәр сабыр хатын син, бер кайчан сер бирмисең. Инде 4 ел шул кадәр матур аралашабыз. Кызыбыз Регина өчен 1000 рәхмәтләр юллыйбыз. Инде я Раббым, гел шулай насыйп булсын яшәргә. Беребезне икенчебез хөрмәт итеп дәшәргә. Балалар матур яшәсен, аныклар сау булсыннар. Картлык көндә безне алар гел кадерләп торсыннар. Син бик уңган, син бик тырыш, күңелең изгелектә. Сәламәт бул, бик күп тыныч, таңнарың әле атсын. Эшләгән изгелекләрең үзеңә кире кайтсын. Сезнең белән аралашып яшәүе безгә рәхәт. Юбилеең котлы булсын. Барысы өчен зур рәхмәт. Иң изге теләкләр белән апаста яшәүче кода-кодагыең Илһам Гүзәлия, балаларың Ранис, Регина, Рамазан, аныгың Рияны. Безнең теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Күзем ачсам, дөньям көлә, саулык булса җитә барда. Мәңге тынмас йөрәгем бар, рухландырып тора алга. Әткәй-әнкәй, газизләрем, хәер дуга кала теләп, сөйгән ярым, балаларым, алар миңа ныклы терәк. Мин яратам сине тормыш, мин бит сиңа гашыйк күптән. Сыйпасаң да, сынасаң да, юктыр сиңа, юктыр үпкән. Мин яратам сине тормыш, мин бит сиңа гашыйк күптән. Сыйпасаң да, сынасаң да, юктыр сиңа, юктыр үпкән. Шатлык бүләр дуслары янда, дус ише белән яшәү җиңел. Һәр мизгелдән тәмьяме табып, әй сөенә минем күңел. Эшли микән эшем уңа, җанга якын 70 һөнәр. Бәхет көтсен туар таңда, имин булсын илләр көннәр. Мин яратам сине тормыш, мин бит сиңа
yo'qdir o'pgan, siypasang da, sinasang da. Yo'qdir sing'a, yo'qdir o'pgan. Bu гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын, якты иртәләр. Әлеге шигъри юллар аша экраннар каршына Апаста яшәүче Билалова Зөһрә Фаяз кызын дәшеп калабыз. 26 июль көнне ул үзенең олы бәйрәмен 50 яшьлек юбилеен каршыла. Зөһрә Фаяз кызы профессиональ юлын балаларга башлангыч белем бирүне Дәвиш урта мәктәбендә башлап, бүгенге көндә Салават күпре бакчасында балаларга мәктәпкәчә тәрбия бирә. Һәр бала ул безнең киләчәгебез. Яңадан яңа җаннар, аларны дөрес юлга бастыру, зиһеннәрен ачу бик зур, матур хезмәт. Эшләү дәврендә бик күп сабыйларга ачкыч табып, үзенчен профессиональ шәхес икәнен дәлилләп хезмәт куя. 50 яшь тормыштан ләззәтләнү, ярату, бәхетле булу һәм киләчәккә планнар төзү өчен искиткеч чор. Син һәр вакыт яхшы күңелле, игътибарлы, кешелекле, олы җанлы, ягымлы, яңалыкларга омтылучы туганыбыз. Сиңа сәламәтлек, көч, эштә хөрмәт һәм гаилә иминлеге, тормышыңда җиңүләр, дусларча игътибар, уңышлы үзгәрешләр һәм күп еллык планнар телибез. 50 яшь ул гомер урталыгы, алтын яше сабыр күңелнең, язы җәйе гомер язмышының, чәчәк чагы озын гомернең. 50 ел узып киткән, сизми, сизелми генә, тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлый аналарын. Акыллы да, туры сүзле дә син, тыйнак һәм итәгатьле, гомерең буйларына сау-сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Бу түгәрәк сан синең өчен бәхет, шатлык алып килсен дигән теләкләр белән Апаста, Казанда, Азнакай һәм Чаллы шәһәрләрендә яшәүче Билаловлар. Кешендә туганым, йортың кайгы кермәсен, гөрләп торсын итүрең, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортың кайгы кермәсен, гөрләп торсын итүрең, шаулап үссен чәчкәгеләр. Җыелышкан туганнарың, бәйрәмең күркәм икән, чын йөрәктән изге итеп, теләкләр теләп үтәм. Туганым, йортың кайгы кермәсен, гөрләп торсын итүрең, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Кайгы кермәсен, гөрләп торсын итүрең, шаулап үссен
bulsun şeşkegeler yemlendirip gımırın Tuğanım yurtuna koyu kırmasın Egerlep dursun ey turek Şavla bulsun şeşkegeler yemlendirip gımırın Şavla bulsun şeşkegeler yemlendirip gımırın Uzun bulsun gımırın Şavla bulsun şeşkegeler yemlendirip gımırın Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет әни син булгач. Кеше Болгайыр авылында әтиебез белән тигез пар гомер итүче әниебез Шакирова Фәхимәнең 20 июльдә иң матур юбилее. Ул 65 яшьлеген билгеләп үтә, дип башланып китә алдагы хатыбыз. Туган көнең синең бүген әни. Әйтим әле, ярар инде әни, елама. Җырлардагы кебек булсын димен. Тормыш юлың синең алдада. Әти белән безгә гүзәл тормыш 5 балага бүләк иткәнсез. Әти әни, сезгә булган рәхмәт җир йөзендә әйтеп бетергесез. Без 5 бала, яшьлек кызгылары. Елмаюларыгызның да билгесе, агарткан чәчләр дә булмый калмый. Төрле чаклар булган билгеле. 47 ел әти белән бергә безгә үрнәк парлар сез әни. Күзләр тимәсен дип карыйбыз без. Сыкланабыз һәр көнне әни. Бар яктан да уңган тырыш бит син. Әйткәнеңә гел ирешүчән, үҗәтлеген генә ни тора бит. Синдәй кеше юктыр ул бүтән. Хәзер инде 10 анагыгыз бар. Бергә җыелсак 22 кеше. Нинди байсыз, Аллага шөкер дип уйлыйм сезгә карап һәр көнне. Тәрбиягез көчле, ни булса да җиңеп чыгарлык итеп бирелгән. Үзең әни яшьли әнисез калып, авырлыгын да инде күп күргән. Авыр эшеңдә дә сынатмыйча, бүгенге көндә лаеклы ялда. Бер кайчанда ардым димисең син. Нинди генә чаклар булса да, без кайтканда пешкән мул табыннар, чиста ий, ягылган мунчалар, туган йортка кайту үзе бәхет, онытыла булган борчулар. Чәчәк тулы бөтен тирә-яклар, кояш кебек туган иебез. Рәхмәт сезгә барысы өчен җирдә. Мәңге бетмәс рәхмәт сүзебез. Сәламәтлектән аермасын Ходай. Тигез картлык насыйп булсынчы. Бергә герләшеп, матур итеп, рәхәтләнеп яшәү ясынчы. Әни димен, әни, рәхмәт яме. Синең янда мин һәр чак бала. Әйткән сүзең күңелемә рәхәт, җылы кулың йөрәккә дәва. Бүгенгедәй гел елмаеп яшә. Син яныбызда булу зур бәхет. Әти белән сезнең янга кайту дөньядагы иң зур бәхет. Иң изге теләкләр белән әтиебез Зөфәр, 5 балаң, 10 анагың, кияү киленнәр дә кушыла. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик,
idi. Balalarını alıp jıyılıp, bir qaydada büten tabınmasın, enkey yanındağı jılılıp. Küttürmesek idi enkeylerini, ernimmesin eli canları. Qaytı qayda, qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bulur savabı. Küttürmesek idi enkeylerini, ernimmesin eli canları. Qaytı qayda, qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bulur savabı. Qaytı qayda, qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bulur savabı. Bəxtlərgə bulur savabı. Жан рәхәте бирсен Раббым сиңа, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар, кунак булып җирдә йөрергә. Экраннар каршына Апас районы Кече Булгайыр авылында гомер итүче Шакирова Фәхимә Халиулла кызын дәшеп калабыз. 20 июль көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилеен каршылаган. Кодагыебыз, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Дөньяның барлык яктылыгын үзенә җыйган, шат күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле, кадерле кеше син. Эшкә уңган, алтын куллы, кайчан килсәк тә, ачык йөз, истәлеңдә сый-нигъмәтләр белән каршы аласың. Син гаҗәеп киң күңелле, олы җанлы ана. Кода белән берсеннән-берсе шибәр, энҗе бертегедәй, батыр балалар тәрбияләгәнсез. Балаларыгыздан игелек, шәфкатьлелек күреп, тормышка сөенеп яшәргә язсын. Анакларыбызның тормыш юлында бик күп уртак шатлыклар, бәхетле мизгелләр көтсен. Сезне сөендереп яшәсеннәр. Киләчәктә дә бер-берегезне ярты сүздән аңлап, тату тормышта яшәргә язсын. Кодагыебыз, без сиңа озын гомер, саулык, бәрәкәтле тормыш, күңел тынычлыгы телибез. Йортыгыз һәр вакыт гөрләп, бүгенгедәй үзенә тартып торсын. Кода белән бер-берегезгә кирәк булып, терәк булып, исән-имин яшәгез. Тормышыгызның һәр мизгеле бәхет белән үтсен. Һәр вакыт үзеңнең кирәклегеңне, кадерле икәнне тоеп яшә. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын. Ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Уртак шатлыгыбыз балаларың бәхетеңә күзләр тимәсен. Алар тигезлектә яшәсәләр, син дә башың аска имәссең. Юбилеең кебек куанычлы булсын җирдә һәр чак мизгелең. Исәнлектә һәм шатлыкта үтсен. Кодагыебыз, бөтен гомерең. Иң изге теләкләр белән кода-кодагыйларың. Фирдүс, Глинә, балалар, Фидаис, Ландыш, Ирек, Сиринә һәм кечкенә анакларыбыз да кушыла. Zəngər külgəkində kiləsin, yüreğindən indi yutlar yana, uylarını kilə biləsin. Yüreğindən indi yutlar
yeşil bulunlardan ötesin bulun şeşeklerin jıya jıya kimine şulay sağlıp kütesin. Zəngər gülməyinin zəngərligi Qadirlədə ayaz büklərini İndir kəsüzlər aşar ikən Ünelinin sirli Hürmetli rayondaşlar, bugungi topshiruvimiz oxirina yaqinlashdi. Kelajagimiz yoqdi, umidli bo'lsin degan tilakda men sizning bilan sog' bo'lashim. Baxtli bo'lsin yerda har kishi. Kuga oyaz, jiri gilshashak, hamma bizga, sizga, bizga, elga biz tilaymiz yoqdi kelajak.